Зәңгәр экрандар янына бар дөнья гөл сәскәләргә күмелгән сихри мәлдә 22 июнь көне үзенең яшьлек байрамын 30 яшен билдәләүче Елайыр районы Кадырша авылында туып үсеп, әлеге мәлдә Морак авылында гомер итүче Күгәрсен районы килене Әлия Хәмитян кызы Абдрахимованы сакырабыз. Бұл дөньяга һәркем үз пары менән туа тейдер. Шуга ла кеше гомер бакый үзенә насип язмышын табырга ынтыла. Бәлки шугалыр да Ходай Тәгалә безнең хукмактарыбызны берничә тапкыр кисештереп ала. Исләйһеңме? Без ике хыялый үсмер бала был туралы белмәй дә калабыз. Рәми Гаримов исемендәге Башкорт дәүләт гимназияһын уңышлы гына тамамлап, кулына аттестат алган минең һөеклем язмыш кушуы буенча Башкорт дәүләт университетының Сибай институтына укырга инә. Кем уйлаган инде тап ошо мәлдә 1 сентябрь көне Зифа буйлы сылтырап аккан тау шишмәһендәй моңлы тавышлы Елайыр кызына гашык булырмын да, һөе уттарында үтелермен, көйермен, мең үлеп, мең терелермен дип. Бына инде 8 ел без тормыш укмагынан бергә атлайбыз. Ул миңа сәскәләй бер кыз һәм алмалай бер ул табып бирде. Аллага шөкер тимен. Форсаттан файдаланып, кайным менән кайнама Хәмитян Хәкимян улы һәм Альмира Әмир кызы Билаловтарга мең рәхмәтләремне yetkерәм. Рәхмәт һезгә. Минең бәхетемә ошындай кыз үстергәнегез өчен, уны бәхетле итер өчен мин барыһын да эшләячәкмен. Кадерле без, бердән-беребез. Һине ошо матур яшьлек байрамың менән ысын йөрәктән кайнар котлайбыз. Алдагы көндәреңдең аят, иртәләреңдең имен булуын теләйбез. Рәхмәт һиңә, безнең тормышыбызны мең төрле төстәргә буяп, бер караштан аңлап торганың өчен. Рәхмәт һиңә, без дип иян атып, бар булмышыңды безгә биргәнең өчен. Без һине бик яратабыз. Бүген шундай ямьле, бер касан да онытылмай торган көн, эй һөеклем, бердән-берем, ул бит һинең туган көн. Көндәремә, төндәремә нур өстәүсем һин бит ул. Шуга һинең туган көнең иң изге көн бит ул. Был көн шундай күңеллелер һин туганга, был дөнья шундай яктылыр һин булганга. Бөтә җиһан шатлангандыр һин туганда. Тирә-якта һәр сак байрам һин булганда. Бүгенгеләй хөкемле бул, бүгенгеләй бәхетле бул. Яй гөлләре үскәндә лә, яз япрактар ярганда ла, көз елдәре искәндә лә, ергә кардар яуганда ла. Дип матур шигырь юлдары менән тамамлай барлык тугандарыгыз исеменнән һезнең тормыш иптәшегез Артур, кызыгыз Эвелина һәм улыгыз Айсар котлау сәламен. Әлия, ошо матур яйгы иртәлә безнең иҗади төркем исеменнән дә тәбрик һүзләре кабул итегез. Гомерегез бәхетле, бәхетегез гомерле булһын. Ағынып яна йөрәк, осрашабыз ни кирәк. Яшәрсен, яшнәрсен, миңа бары һин кәрәк. Һиңә барыр юлымда үсә куе тал тирәк. Адаштырмас өчен юлда миңа бары һин кәрәк. Мең төрле газапларда айдыра битер йөрәк. Иң бәхетле булыр өчен миңа һин генә кәрәк. Мең төрле газапларда айдыра битер йөрәк. Иң бәхетле булыр өчен миңа һин генә кәрәк. Сәлем килә үдең юк, өділә шуға үдәк. Сәрдәремді һөйләрсен, миңа бары һин кәрәк. Яратулы караштан гөлдәр үтә тиҙерәк. Иң матурын бирерсен, миңа бары һин кәрәк. Мең төрле газапларда айдыра битер йөрәк. Иң бәхетле булыр өчен миңа һин генә кәрәк. Мең төрле газапларда айдыра битер йөрәк. Иң бәхетле булыр
Şunda berge menerisin Mine bar hin gerek Ağır sakar kilgende Bulurmun hine terek Hınavdardı udırısin Mine bar hin gerek Mün türlü gazaplar